TMTV. Сәлем дуслар, Татмос ТВ телеканалында татар эстрадасының иң яхшы җырларын һәм җырчыларын туплаган музыкаль биеклек хит парады. Бу атнада кайсы җырчы музыкаль биеклек баскычлары буйлап өскә әкем аска төшкәнен хәзер бергәләп ачыкларбыз. Бүгенге чыгарылышта резидентлар белән аларның кумирлары турында сөйләшербез. Кумирлар исемлеге белән сезне мин Ранил Нуриев таныштырырмын. Киттек. Традицион рәвештә хит парадтагы бер җырчы белән саубуллашабыз. Кызганыч, ләкин моны кагыйдәләр таләп итә. Бүген Фирүз Каһировның шул карашын җырын соңгы тапкыр тыңлыйбыз. Фирүзгә уңышлар телибез һәм музыкаль биеклеккә кабаттан әйләнеп кайтканын көтеп калабыз. Нишләтим соң йөрәгемне Seni yarata indi Yansa yana küyse küya Sindip janata indi Yaratasam da gümekte Yaratmış Şağında hislerimden yürüsün köpek Зур сөйүнүш белән сезгә бүгенге премьераны тәкъдим итәм. Яңа резидентыбызны алкышлар белән каршы алабыз. Музыкаль биеклек өчен кызу көрәштә уңышлар аңа. Ул әле дә табылмаган. Кайбер галимнәр фикеренчә, хәзинә әле дә Әҗем мәчете астында ята. Димәк, бабай мине алдамаган. Әҗем мәчете? Хәзинә? Şilkenlerime ışam senin yanına yanına Şilide buranda demin Belese de tutmuyor yollarında Yürek yürek dolan Işam senin yanlarına Şilide buranda demin Belese de tutmuyor yollarında Yürek dolan Işam senin yanlarına Alo әнем. Хәзер кайтабыз әнем. Иллегә илле. Кая телисең? Шунда алып барам. Мин сине җанашым елмаеп каршылармын, ягымлы карашларым иркәләр. Яраткан йөрәкләр һичшиксез кавышалар, мәхәббәткә юк бит олы киртәләр. Şilide buranda demin Belese de tutmuyor yollarında Yürek dolan Işam senin yanlarına Şilide buranda demin
Сыйқыларының Сағынуымыңына төсіп нешік болса да беріп кетіп алығыз ярыларыны Желеде, буранда деймін бір нәрседе тұтымы юларымда Йөрәк сөюгә тулыган Ышан синең яннарыңа Желеде, буранда деймін бір нәрседе тұтымы юларымда Йөрәк сөюгә тулыган Ышан синең яннарыңа Йөрәк сөюгә тулыган Ышан синең яннарыңа Синең яннарыңа Рөстәм Асаев хит-парадта TMTV Production төшергән 7 юл шатында клипы белән катнаша. Рөстәм әфәнденең кумиры Мөслим Магомаев. Ул искиткеч җырчы, композитор. Чын шәхес шундый була. Җырларны аның кебек күңелгә үтерлек итеп башкаручы юк дип сөйләде Рөстәм Асаев. Ә хәзер сүзне Рөстәм әфәнденең үзенә бирәм. Қалдым мен 7 юл шатында, ойларым тек сенің хақында. Ойладым 7 қат янында 7 ят, саласың сен мені ялқыныға. 7 юл шатында юғалдым, 7 юл шатында ойландым. 7 юл 7 қат сен миңа 7 ят, азғына ақылым жуймадым. 7 юл шатында юғалдым, 7 юл шатында ойландым. 7 юл 7 қат сен миңа 7 ят, азғына ақылым жуймадым. 7 қат 7 ят, барында yok ise аңлар шақ. Алай бит ярамый, йөрәгем аңламый, булса да икәүләп янар шақ. 7 юл шатында юғалдым, 7 юл шатында ойландым. 7 юл 7 қат сен миңа 7 ят, азғына ақылым жуймады. Şatında bir üzüm, sözüme yalganmay hiç sözüm. Yaratmayım, ötті deyip qabatlayım, ya Xuday canıma bir tözüm. 7 yıl şatında yuğaldım, 7 yıl şatında uylandım. 7 yıl 7 qat sen mila 7 yat, azgına ақылым жуймадым. 7 yıl şatında yuğaldım, 7 yıl şatında uylandım. 7 yıl 7 qat sen mila 7 yat, azgına ақылым жуймадым. 7 yıl 7 qat sen mila 7 yat, azgına ақылым жуймадым. Azgına ақылым жуймадым. Я Xuday жаныма bir tüzüm.
Гүзәл Әхмәдиеваның кумирлары юк. Аның фикеренчә, кешенең үз язмышы, үз планнары, тормышка үз карашы булырга тиеш. Кемнеңдер уңышларына сокланып, стимул алырга була, әмма чит кеше тормышы белән яшәргә ярамый дип сөйләде Гүзәл. Хит-парадта ул «Китәм димә» җыры белән катнаша. Карыйбыз.
Легендар жырчыбыз Хәмдүнә Тимергалиева бер генә кеше кумир була алмый дигән фикердә. Һәр кешенең яхшы яклары да шул исәптән начар сыйфатлары да бар. Шуңа күрә башкаларның бары тик яхшы якларыннан гына үрнәк алып яшәргә кирәк дип белдерде җырчы. Хыянәт җыры белән Хәмдүнә Тимергалиева музыкаль биеклектә. Düşüme giresin dağlarda, hıyanet başısı canlarda. Kaptadım saksıyı hislerin işledin, sirkem işledin. Balbalar nikili dağlarda, bir kim yok halimde ağlarga. Uynaqlap jil girdi varağım, eni dava tomimsin yarama. Gittin bit bu süzlerin, nefretten yaş dolu gözlerim. İşerdimin sine ömürge, yansam da kalsam da kömürge. Balbalar nikili dağlarda, bir kim yok halimde ağlarga. Uynaqlap jil girdi varağım, eni dava tomimsin yarama. İpekler yapışmış, üzülüp sigenler yalgışmış. Vakıdasın üzgenler kavuşmuş, Muhittin sinim yazmışlar. Balbalar nikili dağlarda, bir kim yok halimde ağlarga. Uynaqlap jil girdi varağım, eni dava tomimsin yarama. Tomimsin yarama. Синең өчен барысына да әзер дип моңланучы Илдар Әхмәтовның хәзер кумиры юк. Ә менә балачагында җырчының кумиры Митхун Чакраборти булган. Әйе дуслар, Чакраборти сезгә таныш Индия актеры ул. Ни өчен кумирың ул иде дигән сорауга Илдар Әхмәтов Митхун миңа бик теккә кеше булып тоела иде дип җавап бирде. Алай-болай Илдар Әхмәтов иҗатында Индия мотивлары чагыла башласа, аларның каян килгәнен хәзер беләбез инде.
Әзір барысына Алларына басып күзіңе қара Яратам дейіп әйтем қаршыңда Барлап барып өмір йылғасында Yüzügen kibik bulik kimede Mehabetten bəxit taşıp dursun Ömür gözü bizge jitse de Senin için nazlar taşıyacanda Menip gidem biye gürlerge Ömür boyu seni yaratırga Söz biremin şaşıp siyerge Barlap barik ömür yılgasında Yüzügen kibik bulik kimeden Mehabetten bəxit taşıp dursun Ömür gözü bizge jitse de Canım sine bikte Süyudin gözünde yüzük biz Yüreklerde birge kuşuldular Balkıp dura bizning yüzümüz Parlap barip gönül yılgasında Yüzügen kibik bulik kimede Mehabetten bəxit taşıp dursun Ömür gözü bizge jitse de Parlap barip ömür yılgasında Yüzügen kibik bulik kimede Mehabetten bəxit taşıp dursun Ömür gözü bizge jitse de Mehabetten bəxit taşıp dursun Ömür gözü bizge jitse de Ömür gözü bizge jitse de Ринат Рахматуллинның кумиры жыршы Ғабділфәт Сафин. Бу жыршының ижатын электен яратам. Үзем жыршы булмаганда аның жырларын жырлап йөридем. Хәзердә Ғабділфәт Сафинның ижатын күзәтеп барам. Буш вакытта аның концертларына эләгергә тырышам дип сөйләде Ринат Рахматуллин. Жыршы белдерүенчә Ғабділфәт Сафин һәм аның ижатында уртак яклар да бар. Мәсәлән, безнең тавышлар охшаш диде Ринат Рахматуллин. Экраннарда TMTV Production төшергән Гомер үтә клибы. Сүз уңайнан TMTV Production сезне дә шәп клипле итә ала. Моның өчен бары тик безгә мөрәҗәгать итегез.
qoppan ikendi meni yazmış qayda yırtmadı turmuş yollarım üzü ütsen edip üte gümür üte turmuş yolun minde ütem ütken yıllar yımgakların Türlesinden indi süten Üte gümür üte Turmuş yolun minde üten Ütken yıllar yımgakların Türlesinden indi süten Bala şağım Kaldı yaşlık üttü Bırılıp qarayım Olar indi artta Yer yüzünde Yaşayan her bir can İske düşüredir Varsını bu hakta Üte gümür üte Turmuş yolun minde üte Ütken yıllar yımgakların Türlesinden indi sütten Tuktap tıralımay Ütkenimimin Ütken yoluma Yıllar üte Gümürler kıskara Baldağısı barı Hıday kullanıda Üte gümür üte Turmuş yolun minde üten Ütken yıllar yımgakların Türlesinden indi süten Üte gümür üte Turmuş yolun minde üten Ütken yıllar yımgakların Türlesinden indi süten Ütken yıllar yımgakların Türlesinden indi sütten Музыкаль бикликте «Әллә син, әллә мин» дип җырлаучы Илмира Сөләйманованың кумиры Хания Фәрхи. Миңа һәр вакыт Хания апаның кыяфәте, җырлавы, сәхнәдә үз-үзен тотышы ошады. Аны бик юксынам дип белдерде җырчы. Илмира фикеренчә, кумиры булган кеше чыннан да камиллеккә омтыла, үз өстендә эшләргә иренми. Җырчының бу сүзләре белән килешмәү мөмкин түгел. Әгәр дә сезнең кумирыгыз юк икән, аны тизрәк сайларга ашыгыз. Şekilli Kuşaklap yakından Belmim bitengini Yürekten ayırası bulgaş Küzgü yangır yuva İsmini Ellesin, ellemin, elleyi Bizde mehbet yolunda adashkan İçi yazmış bizini ayırası bulgaş Nigesin, nige biz kavuşkan İçi yazmış bizini ayırası bulgaş Nigesin, nige biz kavuşkan
Күзләрнең дә җилләре тынмады, безнең мәхәббәтнең дәвамы булмады. Күктән инде хәзер болытлар таралды, безнең йөрәкләр яралы. Әллә син, әллә мин, әллә икебездә мәхәббәт юлында адашкан. Әйтче, язмыш безне айырасы булгач, нигә соң, нигә без кавышкан? Әллә син, әллә мин, әллә икебездә мәхәббәт юлында адашкан. Әйтче, язмыш безне айырасы булгач, нигә соң, нигә без кавышкан? Әллә мин, әллә икебездә мәхәббәт юлында адашкан. Әйтче, язмыш безне айырасы булгач, нигә соң, нигә без кавышкан? Әллә син, әллә мин, әллә икебездә мәхәббәт юлында адашкан. Әйтче, язмыш безне айырасы булгач, нигә соң, нигә без кавышкан? Әйтче, язмыш безне айырасы булгач, нигә соң, нигә без кавышкан? Нигә соң, нигә без кавышкан? Айгөл Рахимова үзенең кумиры итеп әнисен санавын белдерде. Җырчы һәр вакыт иң якын кешесенә саклана, аның белән горурлана, аңа ышарга тырыша икән. Әниемнең нинди уңган булуына исем китәм. Минемчә, аның начар сыйфатлары юк, дип сөйләде Айгөл. Син янымда булганда клибын каршы алыгыз, дуслар. Татмос ТВда Айгөл Рахимова.
Музыкаль бейікліктің шираттағы резиденті Лейсен Махмутова. Оның да кумирі татар эстрадысынан болып шықты. Ол кішінің исімі Зәйнәп Фархетдинова. Зәйнәп апаның мұңлы тауышы, тырышлығы, шибәрлігі барысы да бар. Ол шын хатын-қыз үрнәге деп білдірді жыршы. Мәхәббәт тамшылары клибі ақырын ғына хит-парад бойлап іске көтерді достар. Һәм сөзіне Лейсен Махмутоваға берем. Кім сіздің сүйгеніңіз? Алалымы, келалымы, терезеңе пердеңе ерем бұлырсың деп қорқам әләнің бейбәнірәңі. Тамшыларға сықланам, люблю тебя, не забуду дегеніңні яратам. Тамшыларға сықланам, люблю тебя, не забуду дегеніңні яратам. Yensin kulun necik dirlemi bu kadarlı çiver olup koya üstünü şirlemi bak bu yavlarga bu ya tereze ıhramların içe gitip bayışları kavuşup pıllanarın tamşılarga sıklanam люблю тебя не забуду diyenini yaratam tamşılarga sıklanam люблю тебя не забуду diyenini yaratam. Yüzüğümün isimleri Evhadi, если любишь, приходи, а не любишь, уходи. Benim sevip жеккен атым туры білен совраска. Сен согласна, мен согласна, ник ерейбіз напрасына. Эстрадыбызның үзенчәлекле дуэты Гүзәлия белән Хәкимнең кумирлары бик охшаш булып чыкты. Кумир дип санамасам да охшаткан кешеләр бар. Мин алардан төрле мәсьәләләрдә үрнәк алам. Мәсәлән, Эрик Клэптон, Антон Беляев, Стив Вандер. Шундый кешеләр дип сөйләде Гүзәлия. Ә Хәкимнең кумиры Рэй Чарльз. Хәким әлеге җырчының җырларын тыңлап үскән һәм дөрес эшләгән. Чөнки начар музыкантның 17 Грэмми премиясе була алмый. Әйтер сүзем калган клею белән сезнең экраннарда Гүзәлия белән Хәким. Карыйбыз дуслар. Кыярсыз үткән көннәрен сине көтеп үксеп елап юешләнгән мамык мендәре
Шулай итеп, дуслар, тагын бер атнага нәтиҗәләр ясадык. Музыкаль бейеклек хит парадында сезнең белән күрешүне көтеп, мин Ранил Нуриев бүгенгә сау булашам. Исән сау булыгыз. Пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.